Исәнмесез, эфирда оңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә кинология спорт комплексы булачак. Колабызда күчмә күргәзмә ачылды. Нефтчеләр мәдәнияткә якынайта. Әлмәттә кинология спорт комплексы булдырылачак. Колабызда эт асраучыларның бу комплекска ихтыяҗлары күптән бар инде. Бу проектка кагылышлы фикер алышулар эт хуҗалары, ветеринария клиникалары белгечләре һәм кинологлар катнашында махсус оештырылды. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Данил это тор белә бик дус. 2 ел эчендә хуҗасы үзенең дустын күп нәрсәгә өйрәткән. Америка Стаффордшир терьеры токымлама амай утыра, тәпиен бирә, хәтта бик һәм куян булып та кылана белә. Һөнәрләрнең барысы да уртак тырышлык нәтиҗәсе ди егет. Эт песи түгел, аңа үсәр өчен урамда булырга кирәк. Көнчыгыш Капка микрорайонында зур калаларда шикелле этләр йөртер һәм дрессировка узыр өчен урын юк. Шуңа күрә Дмитрий да Дуская Лаки белән юл читендәге урман полосасына чыга. Егетләр бу урында этләр мәйданчыгы булу ихтималын ишетеп белә әлбәттә. Шуңа күрә үз теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Тренировочные барьеры, просто площадка для выгула, но и урны для убирания фекалий. Для нас как бы важно, чтобы площадка периодически обрабатывалась от клещей, каких-то паразитов, и чтобы были условия благоприятные, чтобы можно было гулять. Изая Зарипов проспекты һәм Бигеш урамнары киселешендә урнашкан бу мәйдан әлегә буш диярлек. Ләкин якын арада биредән кайбер әлмәтлеләр һәм аларның 4 аяклы дуслары өчен махсус уен мәйданчыгы барлыкка киләчәк. Бу хакта сөйләшү калабызның яшьләр үзәгендә барды. Фикер алышуга эт асраучылар үзләренең дуслары белән килгән иде. Этләрнең тыныч утыруларыннан ук ни дәрәҗәдә тренировка узулары күренеп тора. Калабызда эт асраучылар саны үсүен дә исәпкә алсак, монда кинология спорт комплексының кирәклегенә шик юк. Мамайларны кечкенәдән өйрәтү хәерле. Площадка будет многофункциональная, она будет разделена на 2 части. Одна из частей она будет общедоступной для жителей города, вторая часть площадки именно для кинологов, чтобы уже непосредственно тренироваться с собаками. На ней будет находиться крытый павильон и оборудование. Мәйданчыкның бер өлешендә этләр уйный, йөгерә, үз эшләре белән аралаша алачак. Икенче өлешендә исә белгечләр ярдәмендә командаларга өйрәнә алачак. Территорияләрне нәкъ менә шул урында урнаштыру мәйданчыкны табигый шартларга яраклаштырырга мөмкинлек бирә ди белгечләр. Биредә алга таба яшел зона киңәячәк, зур булмаган агачлар утыртылачак. Хәзерге вакытта проект раслау стадиясендә. Барлык фикер алышулар узганнан соң эшләрдә озак көттермәячәк. Кинологик спорт комплексының төзелеше 2024 елга каралган. Шуңа күрә мондый мәйданчыкларның булуы эт асраучыларның эшен җиңеләтәчәк, этләргә шикләнеп карый торганнарның беренчеләренә карата фикерләрен үзгәртәчәк. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Лениногорск шәһәре мәдәният сараенда Татнефть профсоюз ярдәме белән 9-нчы картиналар һәм декоратив кулланма сәнгать әсәрләренең күчмә күргәзмәсе ачылды. Күргәзмә сәяхәт итә һәм бүген ул үз эшен Әлмәттә башлап җибәрде. Алсу Нуриева дәвам итә. Николай Карасев күргәзмәдә 9-нчы тапкыр катнаша. Рәссам агачтан уеп, чүкеп, рәсми ясау белән шөгыльләнә. Большое спасибо нашим организаторам Татнефти за то, что показывают наши работы, которые влияют уже каким-то образом на общее мировоззрение и просвещают людей. Әлеге күргәзмә Татнефть профсоюз әгъзалары арасында иҗади сәнгать эшләре бәйгесе кысаларында оештырылды. Анда Татнефть төркеме һәм төбәкнең сервис предприятиеләре хезмәткәрләре һәм пенсионерлары катнаша. Быелгысына 300-гә якын эш тәкъдим ителгән. Комиссия тавыш бирү өчен иң яхшыларын сайлап алган. Күргәзмәнең Әлмәттәге сәяхәте инженерлар лицейында башланды. Она нас заставляет двигаться дальше, не останавливаться в своем развитии. Она показывает, что человек может добиться многого и научиться рисовать, и делать поделки, и красивые вещи, там вышивки, и поделки. Все очень интересно, замечательно. Классик рәсем, агачтан уеп ясалган һәм тегү эшләре, курчаклар һәм төрле инсталляцияләр. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән иҗади төрлелек шаккаттыра һәм сокландыра.
Все так прорисовано. Тебе это нравится? Я просто в шоке. Ты посмотри, он как будто бы настоящий. Күргәзмә 20-21 сентябрьдә инженерлар лицейында, 22 сентябрьдә Татнефть компаниясе башкарма аппаратында, 23-24 сентябрьдә Панорама сәүдә күңел ачу үзәгендә, 25-26-27 сентябрьдә Мирас спорт комплексында, 28-29 сентябрьдә Әлмәт районара күп профильле хастаханәсендә булачак. Җиңүчеләр гомуми тавыш бирү һәм профессиональ жюри фикере белән билгеләнә. Һәр эшнең үз номеры бар. Ошаган эшне теләгән һәркем билгеләп үтә ала. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Қолабызда Татнефть Music Art мәдәни проектын тормышка ашыру дәвам итә. Әлмәт иҗтимагый үзәгенә килгәннәр Старый город халык инструментлары ансамбле чыгышын тыңлап, кәефләрен күтәрә алды. Татнефть Хәйрия фондының классик музыка, дөнья мәдәни традицияләре, инструменталь башкаручылар белән танышу мөмкинлеген безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Яршалының Старый город халык инструментлары ансамбле күп санлы конкурслар һәм фестивальләр лауреатлары тарафыннан булдырылган. Ул инде 10 елдан артык республикада һәм аннан читтә уңышлы концерт эшчәнлеге алып бара. Колабыз кунаклары чыгышларын Эпипәнең заманча интерпретациясын тәкъдим итүдән башлады. Әлеге бию көйнең халыкта таралу тарихы белән дә таныштырды. Татнефть Music Art мәдәни проекты Татарстанның профессиональ һәм студентлар иҗат коллективларының бушлай узучы концертлар циклы. Ай сайын Әлмәт иҗтимагый үзәгенә килергә һәм музыка мөхитенә чумырга мөмкинлек тудыра. Старый город халык инструментлары ансамбле Колабыз тамашачысы өчен мавыктыргыч музыкаль программасында дөнья халыклары көйләрен, халык классикасы шедеврларын һәм уникаль аранжировкаларны берләштерде. Музыкантлар Әлмәттә узачак концерт өчен махсус әзерләгән композицияләрен дә башкарды. Настроение супер. Безумно интересно увидеть такие интерпретации всем нам знакомых произведений. Это были и русские народные песни, это были и классика. Замечательный концерт, изумительный концерт. Просто получили, не знаю, море удовольствия. Настолько интересно. Ой, такие артисты, прям красота. Безнең ансамбль Татнефть Хәйрия фондында җиңде грант. Һәм шушы җиңгән акчаларга без музыка кораллары ала алдык. Домра, контрабас, баян, малые домра инструментлар алынды. Һәм шушы уен коралларында без яңадан яңа тамашачыларны шатландырабыз. Татнефть Хәйрия фондының мәдәни проекты җәйге каникулга кадәр дәвам итәчәк. Аның кысаларында яңа коллективлар белән таныштыруда исемнәре билгеле артистлар чыгышы да. В ноябре нас ожидает концерт оркестра народных инструментов Альметьевского музыкального колледжа. Ну и закончим сезон в декабре мы камерным ансамблем «Мгновение души» из Альметьевска. Следите, пожалуйста, за афишами нашего проекта в нашем телеграм-канале. И всех ждем на концертах проекта Татнефть Music Art. Ватанны яратырга, хәрәкәттә һәм беренче булырга узган ел оешкан алдынгылар хәрәкәте киләчәк буынны шушы кыйммәтләргә нигезләп тәрбияләргә җыена. Ознакайның Тау яшьләр үзәгендә шушы теләк белән янучы 60 укучы, аларның остазлары район җитәкчелеге җыйналды. Барысы да хәрәкәт сафларына яңа көчләрне кабул итү уңаеннан җыелды. Яшьләр белән безнең хезмәттәшебез Илмира Шәрифуллина да аралашып кайтты. Алдынгылар хәрәкәтенең максаты яшьләрнең мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен исәпкә алып тормышка әзерләү. Чарада шәһәрнең барлык мәктәпләреннән иң-иңнәр һәм аларның остазлары катнашты. Аларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, киләчәктә уңышлар, илебезнең чын патриотлары булып үсүләрен теләде. Алга таба яшьләргә хәрәкәтнең бердәмлек символы булган значоклар тапшырдылар. Укучылар дуслык һәм бердәмлек билгесе булган беләзекләрне бер-берсе белән алыштылар.
Алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлеге рәисе район башлыгы ярдәмчесе Розалина Гобайдуллина белдергәнчә, быел алдынгылар хәрәкәтенә район буенча 140 укучыны, шул исәптән техникум студентларын кабул итү каралган. Посвящение у нас проходит по всем районам республики, также по всей России, можно сказать. Посвящаем мы детей с 5 по 11 класс, также студентов. По району, получается, наставники у нас есть в каждой школе, также в политехническом техникуме. Татарстанда алдынгылар хәрәкәте 13 юнәлештә эш алып бара. Алар мәгариф, фән, хезмәт һәм һөнәр, мәдәният һәм сәнгать, иреклеләр, ватанпәрвәрлек, спорт, сәламәт яшәү рәвеше, медиа, дипломатия һәм халыкара мөнәсәбәтләр, экология, туризм, туган тел, милли мәдәният һәм традициялар. Күптән түгел төзекләндерү үткән заманча төс алган яшьләр үзәгендә бүген иң мөһим чаралар үтә. Әлеге мизгелләрдә шәһәрнең, районның иң актив яшьләре фото мизгелләр кичерәләр. Алдынгылар хәрәкәтенә кушылучылар алган тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Молодежный центр, ул бик шундый матур заведение, монда һәрбер бала килеп, үзенең күрсәтә ала, һәрбер яктан. Бераз ашамаса чекка бара ала, яки үзенең таба ала. Киләчәк профессиясын үзенең, дәсәң ашый, ошамый. Монда күп дуслар табасың. Алдынгылар хәрәкәте инде бу бик олы республикада да бик олы, һәм инде безнең районда да бик олы хәрәкәт. Инде без бергә булырга тиешбез, бергә барырга тиешбез. Без беренче булсак, алар безнең арттан ярып китәрләр дип ышанып калабыз. Лилия киләчәктә үз юлын театр юнәлешендә күрә. Нинди генә юлны сайласалар да, бүгенге беренчеләр киләчәктә чын кешеләр булырлар дип өметләник. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 25 сентябрьгә кадәр «Наше время» безнең заман эшләүче яшьләрнең еллык Ачык Республика телевизион иҗат фестивалендә катнашу өчен гаризалар кабул ителә. 10 меңләп кеше үз күңеле аша үткәргән чара быел Татарстанда 11нче тапкыр уза. Проектта катнашуга 18 яшьтән 35 яшькә кадәрге Татарстан учреждениеләре, предприятиеләре, оешмалары вәкилләре чакырыла. Хезмәткәрләр шәхси һәм команда зачетында төрле номинациядә чыгыш ясый ала. Катнашу өчен гаризалар фестивальнең рәсми сайтында кабул ителә. Быел безнең заман фестиваленең зона этаплары Яршаллыда 6-7 октябрьдә, Әлмәттә 13-14 октябрьдә һәм Казанда 20-21 октябрьдә узачак. Зональ турларының лауреатлары һәм җиңүчеләре фестивальнең суперфиналында катнашачак. Безнең заман суперфиналы 17-18 ноябрьгә Казанда планлаштырылган. Гала-концерт Казанның пирамидасында 20 ноябрьдә узачак. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-амин булыгыз.